Исәннәрмсез. Эфирда музыкаль койма хит парады һәм сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова. Тапшыруны бу атнаның иң популяр җырларын билгелек дип башламыйм. Чөнки атнаның гына түгел, айның һәм хәтта елның иң яхшы җырларын һәм җырчыларын билгеләр вакыт җитте. Аларның исемнәре һәр вакыттагыча татар җыры сәхнәсендә әйтеләчәк. Әле ничек кенә әйтелә бит? Горур рәвештә, күтәренке рух һәм әлбәттә уңай эмоция белән. Җырчыларның кайберләре үз исемнәрен ишетүгә ничектер каушап кала һәм хәтта рәхмәт сүзләрен әйтә алмый интегә. Хәер, алар бит җырчылар. Сөйләр өчен без алып баручылар бар. Алар җырласыннар гына. Музыкаль койма хит парадының 15-нче урынында Раяз белән Иркә. Сизмәсеннәр, белмәсеннәр диеп, ушка тинәп сабыр тамчыларын, кайчакларда җитә соңгы чиккә, түзеп тору язмыш камчылавын, язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Күз яшьләре аша шашып килә, язмыш белән уйнаганда уен, упкыннардан сине ялып алыр, якын кешең кочагына сыен. Язмыш атса утта дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Күтәр алмас хәсрәт чыкса юлга, түз алмаслык бәхет төшсә күктән. Шидятлардан сине яшерерлек, сарылырга кочак булса җитә. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсаң сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсаң сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Кайбер җырчылар җиңүләренә 100% ышана. Әлбәттә, әгәр дә ел дәвамында тырышып эшләсәң, музыкаль альбомыңны чыгарсаң, хит җырыңны булдырсаң, концерт куйсаң һәм гомумән халыкка ошасаң, булар бит барысы да җырчыны татар җырына илтә.
Кайбер номинацияларда ким җиңәсен хәтта фаразлап була. Мәсәлән, узган ел иң яхшы танцеваль проект номинациясендә Ландыш Нигъмәтҗанова җиңәсенә беркемнең дә шигеп булмагандыр дип уйлыйм. Бу атнада хит-парадның 14нче урынын алып торучы җырчы Зәйнәп Фәрхетдинова быел халыкчан җырчы, халык мәхәббәте яисә 2012 ел җырчысы кебегрәк номинацияләрнең берсенә ия булыр дип уйлыйм. Biz hamon nominatsiyalar turida сөйләшәбез. Әйе, кайсы җырчының нинди номинациядә катнашуын тикшерү, кем белән көч сынашуын фаразлау әлбәттә кызык. Ләкин бит татар җыры ул җырлар һәм җырчыларына дигән сүз түгел. Татар җыры ул иң беренче чиратта шоу. Быел сез әлеге фестиваль кысаларында тимер аякта шоучыларны, ком белән рәсем ясауны һәм балетны күрә алмаячаксыз. Чөнки булар барысы да узган ел булды. Фестивальне оештыручылар кабатланырга бердә яратмый. Замана таләпләренә туры килеп, быел сәхнәдә сегвейлар күренәчәк. Сегвейл тиз хәрәкәт итүче ике көпчәкле җайланма. Әмма аларны кемнәр һәм ничегрәк кулланасын?
Менә анысын миңа әйтеп бетерергә ярамый. Шуңа күрә дә мин яхшы чакта туктап калып, чираттагы җырчыга күчим. Сиңа бик якын, син миңа бик якын. Торабыз янәшә ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язармын. Вәгъдә бирсәң әгәр бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен. Яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Офыкларда томан таралганда. Офыкларда томан таралганда. Тагын бер яңалык. 2012 ел татар музыкасын яратучылар өчен истәлекле ел булды. Бу ел бүтән татар эстрадасын берләштереп торучы татар музыкаль каналы TMTV каналы эшли башлады. Һәм инде әлбәттә татар җыры фестивале бу вакыйганы төрле яклап яктыртырга булды. Фестивальне оештыручылар TMTV-ның махсус бүләге дигән номинацияга кадәр уйлап чыгарды. Шулай ук фестивальдәге чыгышлар, төсләр әлеге телевидение белән турыдан-туры бәйләнештә булачак. Турыдан-туры дигәннән минем сезгә тагын бер яңалыгым бар. Ә менә анысы турында бераз соңра. 12-нче урынны тыңлап киткәннән соң сөйләрмен. Ятим булыр иде таллык, сандук ачылар кунмаса. Нигә кирәк яратулар, чын күңелдән булмаса. Сайрамый шул күңел кышы, кунар гөлен тапмаса. Хыянәтсез яратып та сөйгән ярың ташласа. Сайрамый шул күңел кышы, кунар гөлен тапмаса. Хыянәтсез яратып та сөйгән ярың ташласа. Мине эзләп көннәремә хәсрәт булып кагылма. Әрнетергә яраларны зинһар өчен сагынма. Сайрамый шул күңел кышы, кунар гөлен тапмаса. Хыянәтсез яратып та сөйгән ярың ташласа. Сайрамый шул күңел кышы, кунар гөлен тапмаса. Хыянәтсез яратып та сөйгән ярың ташласа. 3-нче ел татар җыры фестиваленең трансляциясын интернет аша онлайн режимда карап булды. Тик узган ел килеп чыккан техник сәбәпләр аркасында бу эш тормышка ашмады. Ә менә бу ел сез TMTV каналында татар җыры фестиваленең турыдан-туры трансляциясын үз күзләрегез белән күрә алачаксыз.
Сәхне арты, зал, грим бүлмәләреннән кайнар репортажлар. Күрәчәксез, булачак. Булар барысы да киләчәк заман фигыльләре. Хәзерге заманга күчсәк, безнең хит парадның 11нче урынында Булат һәм Дилә Нигъмәтуллиннар каршы алыр. Бер-береңне ихлас яратканда, ярлар керми арага. Насип булсын иде һәр йөрәккә, мәхәббәттән кайнар яннарга. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахыр зөһрәләрне саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахыр зөһрәләрне саф сөюен, ихлас телим һәр кемгә. Быел Татар җыры фестивален кемнәр алып барачак соравына да мин хәзер үк җавап бирергә әзер. Быел фестивальне 3 пар алып барачак. Мин һәм Айваз, Булат Бәйрәмов һәм Айсылу Лерон, Ризалә Исмәгыйлова белән Әбри Хәбриев та бар. Ләкин алар барысы да сәхнәдә чыгыш ясаячак дигән сүз түгел. Бер пар сәхнә артында, икенчесе TNTV каналының студиясендә алып барачак. Ә менә инде 3нче пар сәхнәдә церемонияның үзен алып барачак. Кайсы парның кайда булачагын мин сезгә бүген әйтеп бетермим. Сез анысын үзегез билгеләп карагыз, ә без музыкаль койма хит парадын алга таба дәвам итик. Елына бары бер тапкыр татар җыры сәхнәсе бүтән татар эстрадасын берләштерә. Тәҗрибә һәм яшьлек, лирика һәм тиз ритмнар, классика һәм яңалык, яраткан җырчыларыгыз һәм яшь башкаручылар. Күп төрлелек һәм күп төслелектән күзләр камаша. Менә шушы яктылык 22 декабрь кичен яктыртачак та инде. Йолдызлы составка килгәндә араларында Хәния Фәрхидә булмый калмастыр дип уйлыйм. Yazlardan gına tırmay yazmış, Güzgü jimler kayşak iseler, Gerçi gütüne ışanmamın, Sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Gülmozlardan gına durmay söyün, Sağışlarda canlı giyseler, Sağnulardan dava şuşu bulur, Sin dünyada yaşayıseler.
dünyada yaşayır, sen dünyada yaşayırlar. Sen dünyada yaşayır, sen dünyada yaşayır, sen dünyada yaşayırlar. Yıldızlı sastavni biz bek yesh tilga olamiz. Ammo festivalning darajasini ko'tarishda ko'pmi kishilarni sarf etgan to'li bir komanda turida da ayrim bir topshiriq tushirib bo'lar edi. Tatar jirining 2 rejissyori, 15 video operatori, 5 tovush operatori, distalagan texnik ishchilari, biyushlar, back vokal, muzikantlar sostavi. To'xtaymi? Yo'qsa tag'in davom etaymi? Menimcha aliga to'xtab, hit paradning 8-o'rnini kuch solib olishga kerak. Ilnaz Garipov. Sening bilan uchrashuvni kutgan mezgillarni nechuk anglatdim, minutlarimni quvamma shiqtirib, soatlarni shunday yaratmim, duo o'qiganday ko'nglimdan ismingni min qat qambatlim, minutlarimni quvamma shiqtirib, soatlarni shunday yaratmim. Hazır bir nigada Nişi yaşarmın min baribir Min baribir Agar yollar gitsek ayrılsa Seni özlep tuvam dağın bir Dağın bir Senle yazmışımlar rahmet okuyim Qalgan emine baribir Baribir Qalgan emine baribir Mine baribir Baribir mine baribir Baribir Senin kullarımda yüreğimne sana biremmen Durmuş salkınlarından saklarga nazlarıma seni türemmen İkimizge bulsun bari bir yol Başka yollar min hiç dilemim Durmuş salkınlarından saklarga nazlarıma seni türemmen Hazır bir nigada Nişek yaşarmın min baribir Min baribir Agar yollar gitsek ayrılsa Seni özlep tuvam dağın bir Dağın bir Senle yazmışım rahmet okuyim Qalgan emine baribir Baribir Qalgan emine baribir Mine baribir Baribir mine baribir Быйыл да Татар жыры фестивалінің төп режиссері Саша Герасимов, сәхнәгә қойышы режиссер Илдар Хайруллин. Қазіргі вақытта бұл екі режиссер сәхнәдә шығыш ясайша һәр җырчыга айрым образ булдырып, айрым төс сайлап, аларның жырына туры килердәй номер сайлау белән мәшгуль. Номер дигәч тә сез җырчы артында гади генә биеп йөрүчеләрне күз алдыгызга китермәгез. Мәсәлән, быел сез татар җырында бер номер буларак төрле төстәге, төрле фактурадагы тукмаларның төс уйнатуын күрә алачаксыз. Моны әлбәттә сөйләп аңлату гына мөмкин түгел. Барып күрергә кирәк. Әлегә без хит парадның 7-нче урынына күчик. Төшләремә кердең, сине сөям дидең, хәерлегә генә юрадың. Безне таныштыр дип, бергә кавыштыр дип, бер Худайдан гына сорадым. Seni yıldızım deyip nazılap ündəşəm Yox irakta tügel, yanlarımda bugün Qal seni ömürlükə yenəşəm Yox irakta tügel, yanlarımda bugün Qal seni ömürlükə yenəşəm Jiller bulup istin, yollarımны kistin Көтмәгәндә чыктың каршыма Шынға аша теләк, тиз-тиз тибә йөрәк Мәхәббәттә шулай ярсына Йөрәгемнең гөле яратканга сине йолдызым дип назлап өндәшәм Юк иракта түгел, янарымда бүген Кал сине гомерлек янәшәм
Егеткә янәшәм. Хит-парадның лидерлар исемлегендә бу атнада Иркә дә бар. Җырчы кыз ел дәвамында тырышып эшләде дияргә була. Музыкаль альбомын чыгарды. Карлыгачта хәбәрем юк дигән җырын хит дәрәҗәсенә күтәрде. Күптән түгел генә ул үзенең сольный концерт программасын куйды. Татар җыры фестиваленә килгәндә Иркә быел үзенең алтын барсынына ия булу шансларын зурдан бәяли. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Авыл артындагы тауның итәге тулы җиләк, төшемдә син ак боз атлы, өстеңдә аппак күлмәк. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Концерт яратучылар өчен бер афишабыз да бар. Татар җырына хәтле сезне әле тагын бер зур тамаша көтә. 15 декабрь көнне Уникс концертлар залында Яңа ел татарча солянкасы узачак. Концертның спонсоры Дивон Кредит акционерлык банкы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп уза. Банк коллективы барыгызга да онытылмаслык хатирәләр тели. Татар җырына әйләнеп кайтыйк. Фестивальнең һәр номеры төрле төсләр белән яктыртылачак. Тукмамы ул, экранмы, фокус элементларымы, бөтен сәхнәне, залны төсләр камап алачак. Бер сүз белән әйткәндә, безнең гадәти тормышыбызда шактый сирәк очрый торган Салават күпре төсләре. Индиваның клибында да төсләр шактый күп кебек. Игътибар итеп карагыз әле. Тәүге сөю килгән язгы көннәр, әкияттәй серлейделәр. Минутлары белән искә төшәр, истә кала торган мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Дулкынланып сөю аңлатканда, кавыштылар кайнар иреннәр. Искә төшер нурлы таң атканда, кабатланмас татлы мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Татар җыры 2012 фестиваленең техник ягына килгәндә,
Быйыл сәхнәдә бер-берсенә пазл кебек итеп беркетелгән зур экраннар куелачак. Киңлеге 25, озынлыгы 4 метр булган әлеге гигант экраннар татар эстрадасында беренче тапкыр кулланыла. Тонналаган әлеге техниканы Мәскәүдән берничә фурга төяп алып кайтачаклар. Инде соннардан бераз ял итеп, мәхәббәткә күчик. 4-нче позиция. Сөйәсеңеме дип ызырыйсың, сен ничек түзимсің? Тормыш гүлен синнән башка, ялгыз ничек езимсің? Сөйәм жаным, үзіліп сөйәм, сөйі бар ул дөньяда. Ышан жаным, син булмасаң, алыр миңа бу дөньяда. Сөйәм жаным, үзіліп сөйәм, сөйі бар ул дөньяда. Ышан жаным, син булмасаң, алыр миңа бу дөньяда. Алсу йөзләрең ышаган, күктәге нурлы айга. Сөйәсеңме дип сорама, аңлыйсыңдыр былайда. Сөйәм жаным, үзелеп сөйәм, сөйі бар ул дөньяда. Ышан жаным, син булмасаң, алыр миңа бу дөньяда. Сөйәм жаным, үзелеп сөйәм, сөйі бар ул дөньяда. Ышан жаным, син булмасаң, алыр миңа бу дөньяда. Әле генә сөйләп киткән зур экраннарда һәр җырчы чыгыш ясаганда үзенә генә хас төс барлыкка киләчәк. Гадиерәк әйтсәм, фестивальдә һәр җырчының, һәр җырның үз төсе булачак дигән сүз. Татар җыры сәхнәсенә Гүзәл Уразова чыкканда, аңа нинди төс туры килер иде икән? Минемчә, Гүзәлгә кара палитрдан тыш бөтен төсләр дә килешә. Яралама, жанны рәнҗетмәші, сине бит мине үзең сайладың. Урау, урау, юллар үтеп тагын, кырыс йөрәгемне яуладың. Авыр сүзләр әйтеп гәләтемә, тормыш юлын бергә үтәсең. Без утырткан назлы сөйгеләребез яңа берләнәр бит әле. Без утырткан назлы сөйгеләребез яңа берләнәр бит әле. Яралама, ямьле тормыш булгач, бардыр аның кара
Татар җыры 2012 фестивальнең стилист модельерлары да үзгәреш кичерде. Быел артистларны Индира Горскина белән Юлия Елифеева киендерәчәк. Модельерлар сүзләренчә, җырчыларның киемнәренең төсе кабатланмаячак. Стиль ягына килгәндә, диңгез тематикасы, Голливуд шармы һәм хәтта көн чыгыш мотивлары да булачак дип ышандыралар. Ә менә фестивальдә популярлар рәтендә Айдар буласын безгә әлбәттә беркем дә ышандырып әйтә алмый. Ләкин ничә еллар дәвамында Алтын Барс премиясенә ия була килгән җырчы быел да төшеп калмас дип уйлыйм. Кышка кергән саен төс сагышы күчә бара минем күңелгә. Тормыш бакчандагы яшьлек гөлем сары яфракларга күмелә. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Күзләр сары кышлар салкын икән, озын икән айсыз төннәре. Шундый ялгыз төндә еш хәтерлим, гармун тартып җырлап йөргәнем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар өзелеп ялганды күңелем. Эстрада елының нәтиҗәсе 22 декабрь көнне Пирамида сәхнәсендә ясалса, бу атна нәтиҗәләрен без исә шушы студияда хәзер үк игълан итә алабыз. Бу атнаның абсолют хиты Тормыш китабы. Димәк, беренче урын хуҗасы Ринат Рахматуллин дигән сүз. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый көлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Татар җыры турында сөйлибез. Әле ул узып киткәннән соң да бик озак вакытлар телгә алыначак. Бу хакта каяндыр ишетеп калу гына, кеше сөйләгәнне тыңлау гына аз җәмәгать. Ел вакыйгасын бергә уздырыйк. Татар җырында күрешербез. Исән сау булыгыз. Thank you.